Страшно так. Bir и Сәлем дуслар, біз ең шибәр, ең булган, ең талантлы татар кызлары белән танышуыбызны дәвам итәбез. Һәм киләсе шәһәр Красноярск. Киттек. Победительница регионального этапа будет представлять наш регион как раз таки в Казани на финале международного конкурса в октябре этого года. Yılmayular bülek itip, şatlıkны bir-birine, şulay itip düşünik biz, jirde yaşav sırrına. Tırmış özü büyük bülekka rahmetli bol. Yaşayışның mizgülleri, sirli muciza bit ol. Tire-yüngə kusal əli, Kökler jir qoyaş һәм ай,
үшін өмірні берсін Құдай. Тұрмыш өзі биік бөләккә рәхмәтле бол. Яшәешнең мизгелләре серле мөгъҗиза бит ул. Тұрмыш өзі биік бөләккә рәхмәтле бол. Яшәешнең мизгелләре серле мөгъҗиза бит ул. Меня зовут Зарина. Я учусь в УСФУ на юридическом факультете. Также работаю документоведом. Мне 21 год. Ты рада, что выиграла на этом конкурсе? Да, конечно, я очень рада. Это большая ответственность. Завтра, я надеюсь, я поеду к себе домой в Отножку. Там я не знаю, что будет. Там, наверное, все будут... Эби уже бәлеш приготовила, все пельмен. Кунака бөтенсе килерлер. Бөтен авыл белән җыелалар дагы инде сине каршы алачаклар. 16 ноябрь көнне кичке сәгать 6-да Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрында мин нәкъ сине көтеп калам. Кил, шунда күрешербез.